Мөсимдә яшәүче Ольга һәм Илмир Нуруллиннар гаиләсе үрнәкләр рәтендә. Татар егете белән чуваш кызы моннан 13 ел элек танышып, бер бөтен булып гомер кичерә. Оля булачак ире белән очраклы рәвештә генә таныша. Беренче очрашуда булган җылылык сүнмәде, сүрелмәде ди Ольга. Как бы не нужно обращать внимание на слова других людей, да, то есть то, что у тебя в душе хранится, вот, я считаю, что как бы, да, долговечные. Если мы друг другу уступаем, то тогда будет все хорошо в семье. Башка милләт вәкиленнән булган тормыш иптәше сайлавына әти-әниләре каршы булмаган. Олы уллары Ратмирга 8 яшь, кечкенә Дамирга 2 ай гына әле. Оля үзе татарча яхшы белмәсә дә, уллары ике телдә дә әйбәт аралаша. Нуруллиннар гаиләсе диннәребез төрле булса да, Аллаһыбыз бер дигән девиз белән яши. Балаларына исемне мулла кушкан. Мәчеткә, чиркәүгә бергәләп йөргән әлеге гаиләнең гыйбадәтханәләрне аерганы юк. Шулай булгач, фикер каршылыклары да юк, бәхәскә дә килмиләр. Вообще, я считаю, что Бог един. И как бы нет такой разницы, кому ты веришь, да, вот, поэтому Бог един, мы Ему молимся, вот, и вообще мы живем дружно, но бывает всякое, друг другу уступать нужно. Нуруллиннар гаиләсе матур тату гаилә. Кечкенә апайын тирбәтеп йоклаткан олы уллары әтисенең көзгедәге чагылышы төсле. Кечесе кечкенә Оля. Бу гаилә олы җанлы, кече күңелле булуы белән дә аерылып тора. Ольга Нуруллинны хореография түгәрәгенә йөрүче укучылары белән бергә байтак еллар инде Йорчаллы шәһәренең Азиза этләр приютына игелек кәрҗине туплап, макарон ярмалар әзерләп җибәрә. Үзләренең ихаталарында да хуҗасыз этләргә җылы урын булдырган. Бүген аларның саны инде 3-кә җиткән. Йортларында 13 яшьлек Сильва белән тагын 2 песи яши. Кошларга аларның кулы белән ясалган сыерчык ояларының да исәбе юктыр. Нуруллиннар гаиләсе республиканың экология министрлыгы уздырган эко-яз конкурсында җиңеп иң яхшы гаилә исеменә лаек булган. Гомумән, һәр нәрсәгә өлгерәләр алар. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Вместе мы отмечаем праздники. Вот недавно было вербное воскресенье, потом Пасха. Вот муж мне вербу принес. Вот на Пасху вместе с семьей красим яйца. Также вот сейчас идет ураза, как бы ждем вместе, когда ураза закончится, вот этот Рамазан будем вместе отмечать, делаем большой стол. Спасибо. Вот вы что, как думаете, вот смежные никахи, они долговечные? Вот если человек полюбил человека из другой национальности, стоит им бороться за свое счастье? Конечно, стоит, да.